Дин бит ул менә бөтен өлкәдә үзенә күрә бер ярдәм итү чыганагы ул. Аллаһка шөкер, менә кем авырлык килде икән, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән кеше ялвара. Я Раббы, миңа шушы бәлләрдән коткар дип ялвара. Шул вакытта инде аның я бер булса да аласы килә икән, фатирмы, машинамы, Аллаһ Тәгаләдән ул сорый. Менә минеке шулай килеп чыкты, кичкенә вакытта мин үземнең абыйларымның көрәштә, татар көрәше буенча җиңгәннәренә сөенеп куана идем. Минем дә алар шикелле җиңәсем килә иде. Үземнең бер туган абыем, Ислам абыем, исеме Ислам Халиков, бәлки ишеткәнегез бардыр, татар көрәше буенча спорт остасы. Ул бик тырышып, менә көрәшә торган иде. Без аның җиңүен теләп, дуа кылып утыра торган идек. Аны инде безгә әби бик каты тырыша иде ул мәсьәләдә. Берсендә шулай булып чыкты. Менә 97 елның 19 декабрь көнне Ислам абый безнең Казан шәһәренә Шаллы командасы составында ярышка китте, Татарстан чемпионатына. Мин инде ул көнне әби янына кердем. Үзебезнең әбиебез аерым йортта торгач, икенче урамда тора. Сезгә ничә яшь иде ул вакытта? Миңа ул вакытта 13-14 яшь микән. Мәктәптә укыйсыз. Мәктәптә укыйбыз, әйе. Ул мәйдә ди, бүген абыең өчен дуалар кылалар ди. Бәлки намазда укырсың дигән шикелле әйтеп куйды инде, чөнки намаз укырга өйрәнеп кенә киләем инде, 2 рәкәт намаз укып, иртәнге намазларда. Анда килеп чыкты шушылай. Мин намаз укыйм һәм шул көнне ниятләдем 5 вакыт намаз укырга. Абый әйтәм, я Раббы, абый өчен дуга сорап, намаз укырга дип. Шуннан соң иртәнгесен укыдык, өйләсен укыдым, икенден укыдым, акшамны укыдым. Хәзер бит ястүгә вакыт калды. Бер заманы карыйм, абый медаль белән килеп керде. Өйгә кайтып керде Казаннан. Монда медаль. Әле ул вакытта хәтерләсәгез, телефоннар юк, интернет юк, бер җирдә дә юк бит инде. Ул күрсәтсәләр бары тик репортаждан яки теге ТНВ каналы яки дәүләт каналы гына күрсәтеп алырга мөмкин. Кемнең көрәшкәнен, кемнең җиңгәнен. Әмма аны да әле икенче көнне генә әйтәләр иде. Абый килеп керде, монда Татарстан чемпионы дигән язу. Беренче урынны алган димәк, чемпион булган. Язу, мин шакат, абый әйтәм, җиңдемме? Җиңдем ди. Шундый. Бик дулкынландыргыч булгандыр ул, яз күз алдына китерәм. Шунда мин абыйны күрдем дә медаль белән, инде абый әйтәм, җиңдеңме әллә? Бөтен кеше өйдә җылаша, әти җылый, әни җылый, әби җылый. Мин җылый башладым. Теге чынлыкта да Татарстан буенча безнең районда әле 5 елга, менә 6 елга беренче тапкыр, бәлки 10 елга булгандыр, беренче тапкыр алган кеше юк иде. Бигрәк тә безнең авылда инде. Ничек уйлыйсыз, менә шул фәлән ел элек булган вакыйга ни өчен менә бүген сезнең күзләрегезгә яшьләр китерде икән? Ни өчен сезнең күңелне шулай дулкынландырды ул? Беренчедән, иң беренче рәттә бу минем беренче тапкыр намаз укуым иде. 5 вакыт. Икенчедән, хәзер бит инде Аллаһның рәхмәте, әби дә мәрхүмә, әти дә мәрхүм. Инде менә дөресен әйткәндә, күпме вакыт үткән, миңа ул вакытта 13-14 яшь тирәсе. Бу тарихи мизгел минем өчен хәтта датасы белән, сәгате белән истә калды. 19 декабрь 97 ел һәм әле абыйның туган көне ул көнне. Ислам абыйның туган көне. Шуңа күрә дә менә бу мизгелләрне мин гомер буена истә калдырдым инде. Аллаһка шөкер, әйтәсем килә, менә моның белән бәлки мактанырга да ярамый торгандыр, әмма бу безнең гаиләбез өчен, безнең авылыбыз өчен һәм шул вакытта безнең менә бу тормышыбыз өчен бик зур җаваплы көн булды. Аллаһ рәхмәте белән.